Ошо белек Шакараужа авылынан әйен, башта Казанда тордык. Яш гаиләңез? Яш гаилә башта Казанда тордык. Бер 2 ел микән инде, шуннан соң инде кичкенә малаем Рамазан инде тугаштым, кайттык авылга. Потому что шәһәр җирендә инде садикта урын юк иде. Шуңа күрә урын булмагач инде монда как раз яңа садик ачылды. Мәктәпнең беренче этажын реконструкция ясадылар. Һәм шунда инде мине завхоз итеп эшкә чакырдылар. Мин әле яшь уку йортын бетергән идем инде. Шуннан соң мине чакырдылар монда завхоз иттереп. Садик ачыла, вот шулай дип инде. Шуннан соң инде без шәһәрдәге квартирабызны калдырып инде монда авылга кайттык. Киттем инде завхоз булып. Шуннан соң малаемны как раз яшь ярым иде инде, монда садикка бирдем. Шунда бергә эшләдек. Шуннан соң инде икенче балага уздым инде получается. И декретка киттем инде. Икенче бала таптым. Шуннан соң инде авыл җирендә үзебезгә үй сатып алдык. Балама 8 ай булганда инде ул вакытта глава булып эшли Марат Усманович, ул инде мине эшкә чакырды заведующий. Кая таныштыгыз ирегезнең исеме ничек? Мәктәптән бергә йөрибез, Фәнил. Фәнил. 12 ел бергә торабыз. Аңанчы инде 8 ел мәктәптән бергә очрашып йөрдек. 8 ел очрашып, ничек була соң аның кадәр очрашып буламы? Инде. Ничә яшьтән очраша башладыгыз? Белгән мәктәптә укыганнан инде очрашу дип инде шул зата кайта торган инде мәктәптән соң. Менә авылга кайттыгыз да, ник кайттым икән соң? Их, шәһәрдә рәхәтрәк инде дип белән үкенү булмадымы? Юк, анда үкенү булмады. Наоборот, мин шәһәр кешесе түгел, авылда үскәнгә күрәдерме инде шәһәр ничектер күңелемә ятмады. Беренче эштән үк бала тапкачтында инде уку йортын бетергәчтен ничектер күңел сразу авылга тартты. Авыл кешесе мин дип әйтим инде. Яңа ис алып чыкты. Işte her vakit birge. Любой ağır vakitte da her vakit менә туганнар любой яктан безне поддерживать итәләр. Бердәм гаилә инде сез. Эш вакытында да, Эш вакытында өмәләрдә да, дә. ağır vakitte da любой әйберне безнекеләр мамитка күтәреп алалар, любой вакыт булышып торалар. Бер тапкырда ярдәмне калдырганнар юк алар. Инде үзенеке бала йөри садикка. Шул кадәр була. Кайсы авыллардан? Безнең Большой Колгозинский сельское поселениега инде 5 авыл, менә Олы Караужа, Кече Караужа, Синтек, Чурчил һәм Күлбәш авыллары. Авыл җирендә инде яшим дип теләге булган кешегә инде эштә бик күп, нинди генә эш чыкса да менә күп кеше инде эшкә чакырабыз, шулай ук менә үзебезгә дә садикка воспитательләр җитми. Воспитательләр чакырабыз инде күпме объявление илдек, эшкә килүче генә юк. Сез авылда да, шәһәрдәгегә караганда да рәхәтрәк Ие. яшисез. Аллаһка шөкер.